Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Hayırlı gün. Мен тудым Қазанда, Қазан қала түгіл, Қазан ауыл біздікі бар, шында татар ауылы, шында 61 жылдан бері, шында тұрам өзім, әтейім, олар келгендер Татарстаннан, әлі 20 жылларда репрессия вақытта, коллективизация вақытларында әти бабалары келіп, шында Сібірде қалып, міне, шында мен болдым анда, Сібірде. Өзімнен де татар Сібірі дейб айтам. Татар милли-мәдәни автономиясы ниченче елдан Biz аны бірінші, ол әлі общественный организация, ол вақытта әлі закон жоқ еді автономиялар тұрысында 96 еліне, енді 23 ел болды енді, шул бірінші туған ел дейіп, шунда біз ясаған едік общественный организация, шунда башладық. Бірге татарский центр болды, 93 еліне, анарсын шул общественный организация керек еді. Халықларны чақырға, нешіктір болышарға, материальный керек еді болышарға деп, бірге байрамларны недірді, әйбірлеріні өткәрірге деп, менгіл айтайдым. Шунды прокладка деп, аста культура, іста власть, керек еще болырға недедір нейтральная организация, потому что бізде татарский центр, ол бізде государственное учреждение, и қайсы вақытта, өзіңіз білесіз, ол ішлі, нечек керек властьларға деп. Қайсында бет керек и біраз и критика, и все прочее, и бәрірге. Bu халықның топлары вас халық белән эшләдек дип әйтәсез. 96 жылдан бері. Бу эш ничек башкарылды? Һәм менә төрле этапларда, мәсәлән, 90 елларда, 2000 еллар башында, 2010 елларда һәм менә хәзер аның аермасы бармы? Кеше белән эшләүнең, гомумән халыкның безнең андагы татарларның милли үзаңында ниндидер аерма бармы? 90 жыллар алар бетіне шунда анда бізге бір топ-толы чашка демократия берділер бе. Аның үшін бітін халық, бізге қалада, біздің шақырда 2 мәчітні қайтарып берділер. Алар разрухалар еді, қайтарып берділер. Анарсын татарларға елішырға, шул центр берділер. Вроде міне сізге алығыз нәрсе керек ішләгіз дейіп, анарсын, и халықлар бірген біз башладық байрамларны бірге өткәрге деп. Сабантой енді ол қыдай берген, ол советский вақытында да, қайсыда ерлерді сабантойлар өтәйді. Амында енді шондай біздің байрамлар қырбан, ураза байрамларны бірге өткәрі башладық. Шондай аны бірге елышып, халықны бірге тартып, андай исемнәшіп дейіп, бірге шул нәрседен башладық. Біз әлі ол вақытта Қазанны біләйдік, түркі ишітуімін, телевизорда, новостаңына. Біз бірге әлі ішләмейдік те Қазанмына. Анарсын енді әкірінәп, міне башладық шул. Конгресс шықты ол бет. 2000 жылдағына бет конгресс болды біздің. 16 ел бардыр бет енді конгресsin ішләуіне. 25 жылдан артық. Көпі? 25 жылдан. Ой, 25. А біз міне 90 жылларда әлі жоқ еді. Ішлейдік Москва міне. Анда бізді қойдыр совещанияларға чақырып, шонды, такой велотекущий барайды еждейіп. Анарсын, енді көбірек, и бірәсі нечеге айтырға. Міне елдан елға өзіңе бересің недедір оценка, и как киім елдан елға моторрақ кейінерге дейіп, ешіңне де моторрақ көбірек дейіп, халықны көбірек ештірға. Как-то если центрда бірінші вақытта әзірәк халық ерейді, ансын көбірек. Бізде бек қуаты міне шунды бек старт берді 14-ші еліне федеральный сабантой. Міне бүгін самолетта келгенде, менің міне бір апа келді янымда. Мен аңыма селәшіп кеттім де, біздің шақардан келем, мұнда Қазанда ауыл көрет, аның мұнда роднясы бар. Аларға келеді, енді туғанларына. Итігі нәрсе мәтем, сіз татар, мәтем сіз білесіз, бізде бар міне татарский центр. Ишетканым бар, білмем қая ол бар дейіп. Мәтем, сіз нече ел тұрасыңыз Томскіде? 21 елдан берілі тұра, шул білмем кет қая. Мачетлеріні білем, татарский центрны білмем дейіп. Ишунда бізде Сібірде міне Томскіде тұралар 19 мың. Татар, 19 мың. 9 мың тұра Томский қалада бізде шақарда тұралар.
Менә бүгінгі даже келділер менә отчетный концертына, әнилері менә бірге, ес кіші дейірге бұла. Процентный отношение ясасан көпмі бұла дейіп. Көбісінің вақыты yok, көбісі дейірді. Нүйчек менә, киноға бітінесі ермелер, бітінесі анда спортқа ма ермелер, таған нәрсеге ермелер. Мұнда да шондай қайтып менә вақытлары болмай көрерсің дейіп. Халық ери башлады. Ол яғын біз көрәбіз. Менә оларны ничектір енді не второй виток, не третий, наверное, еще больше. Менә Сабантуйдан соң прямо шундай всплеск кетті менә. Халықнақы шундай балаларын кетіріп, менә алар менә бүгін әнилері, әбилері 30 кіші келділер. Олар өзлері юлны төләп, бітінәсі келділер, мұнда өзлерінің төләп тұралар мұнда, лишь бы келерге, лишь бы балаларын кетіріп, менә мұнда, чтобы олар Қазанға барып, мұнда көрсәтсінер деп өзін. Такой патриотизм дейірге болғаны менә национальный. Демек, менә Сабантуйларны соңғы арада Москва мәгълүмат чараларында да шундай фикер ишетергә туры килә. Һаман Сабантуйда Сабантуй үткәрәләр. Аның мәгънәсе нәрсәдә дигән шундай бер шик. Демәк, Сабантуй татарларны берләштерә дип әйтәсез килә. Ул безнең Сабантуй, аны әйтеп булмый, что елдан елга бер дип теге нәрсә, бәйрәм дип, бүтән нәрсә менә эшләмисегез диепме. Сабантуй ул төрле авылларда үткәрәбез. Бездә 2 Сабантуй бар. Бер кала Сабантуй бар, аны безгә кала булыша үткәрә. Икенче инде областной дип, шундый бездә ул бар Сабантуй, аны нидер авылларга, бездә татар авыллар еткән, областьта аларында татарлар. Бездә бар bir татар авылы, мен менә әйтәм 2007 елны шул авылга барган идем. 7 Казан авылы Исламбул дип. Алар кемнең анда реформасы булды? Столыпинский бит реформадай. Шул бер авыл килеп, мен алардан сорыйм, әйтәм, сездә авылда татарлар күпме? Аларга бетенесе. Әйтәм, ничек бетенесе? Кая урыслар? Бір семьяга тоқтычылар келді тұрып ята. Менә хәзер шунда чиста татар авыллары, Казан авыллары шундай дип. Менә үзләренең шул культура менә тұрып ятар, аларга барып. Анарсын без даже Сабантуй менә монда гына үтмәй. Елаштык, йырлар йырладык, бие балдык дип, монда балаларны уйнатыпмы дип киләләр. Казан бүген килә. Без Казан диябез, Татарстан. Обязательно без менә конгресска шалтыратабыз, алар гел әйтәр. Сездән ниндидер бәйрәм булса, сез әйтегез генә. Biz sizga ko'pmi kerak, xalqni yibəribіз, birgə anda o'tkərərgə, buluşurğa deyib. Bizniklər, Sibir'nin tatarları bir yaratalar, qaçan afişda yazılған бұла. Артисты из Татарстана deyib. Прямо келәлер, менә әйтәрсің тігі чебінлер шикарға келген кебіғалар бітінесе келер, яратар. Шында анарсын біз қайсында өткәрәбіз, шында өзі біздің Ураза Құрбан байрамыды бірінде театрларда мереше қойадық. Менә Барыс Севкатович бізде конгресстан келгені барды, Ринат Зинурович болғаны бар еді, башлы конгрессінақы. Тігі нәрсе, анда біз концерттан соң тағын чайлар ясы бізде. Бағымшы халық бек көңілі бұла, концерттан шығып біраз бірге сейләшіп, ашарға келмер бірсіде. Бірсі келер бір чашка чай, менә татар традициясын, шусын менә татарға дейіп. Шунды, асын бізде, Татарстанның башлығы. Енді нече рәт бізге келді, ол біздің татарский центрда болды, енді менә хәзір юбилейні менә бұлтыр кізін өткәрдік, Сабантуйда болып дейіп. Менә бізде бар Томский областта, при областной администрации, бар аналикта шунды матур сөз менә әйтәрді, Дом дружбы дейіп. Бүгін енді Ассамблея народов Сибири, Томской области дейіп әйтәләр. Анда біз бір 30 кіші түрлі нәсілі ерейбіз башлықлар, председатель автономии, руководитель анда общественных организаций. Олар гіл айтар бізге. Сізге татарларға еңіл, нәрсе еңіл. Сіз мұнда да дружный, Сібірді. Еще сізге Татарстан. Олар білер, кімнің тағын келгені бар бірінші башлығы дейіп, бірге отырып, менә кізін келі, бірге анда конференция өткәріп, концертта, сахнаға шығып, яқшы сөздер бізге айты еберден Рустам Нургалевич. Қойым әйтем, бізнекі шунды керек. Біз аныңға, конечно, мақтанып ерейбіз. Біз шунды прямо янып кетәсің анардан соң. Енді ғылымиләштіріп әйтсек, бүгінгі күнде сіздің автономия шараларына, татар өзегі, татар милли мәдәни өзегі шараларына, ғылыммен менә шараларға актив йөрүче кешеләр ничек? Ул, білесігізме, актив, мен гіл менәм әйтем. Менә бүгінгі келділер менә, менә кішілер мұндақ. Алар анда ерелер. Мәдәм, шул
кім келе Татарский центрға, шул кімдер мында келділер бүгін, алар аяқ міне ермейлер, алар ерәгі міне ерейлер. Алар бигәс, но алардан шунды файда була. Бездә самы шунды кату міне тута бір 50 кеше бардыр. Бездә бит әле килеп кенә утырып, менә совет бирергә генә түгел бит. Бездә бит ниндидер бәйрәмне үткәрәм дисәң, тагын кирәк бит материальный ниндидер вложение кирәк. Акчасы да кайсында кирәк, булышырга да кирәк. Ну и тагын бит халыкларын да чакырырга кирәк. Кайдыр чәйләр менә ашатырга кирәк, бүләкләр ниндидер ясарга кирәк, анда тагын нәрсәдер баларга. Ул шунды бар, яшьләр дә бар безнеке. Яшьләр алар безнең, беләсегезме, ничек менә күбәләкләр утка ачкан кебек. Алар киләләр, шул центрга бик күп, кайсында күп булып китәр. Ә безнең бит кала студенческий дияләр. Күп бүтән ерләрдән килгән балалар бар, алар студентлар киләр. Кайсында күрәсең, 150 кеше елыша, шунда матур бәйрәмнәр үткәрәр, асы югалып китәр. Мин инде менә 23 ел эшләп анда, инде өйрәнеп калдым. Мен кайсында әйтәр, Мурат, сез чёрствый, что ли, шунда менә кайсында? Мин анда түгел, мин инде спокойно карыйм шул тормышка. Кызлар килеп, студентлар тормышка чыгып китәр кияүгә. Егетләр иләнеп чыгып китәр тормышлар. Балалары була, аларның вакытлары булмы, эшләре, кайдыр бүтән калага китеп калалар. Шунда бездә яхшы, шунда активный яшьләр бар иде. Киттеләр Бурятиягә, Новосибирскә күчеп киттеләр. Ну нишле, мине үземнең кызым менә Иркутскә торып ята, анда балаларны үстереп ята. Монда центр бөтен нәрсә бар. Алар ире менә шул киттеләр Иркутскә. Ну нишлисең, шул тормыш, шунда тормыш яшьләр бар. Үткәрәбез бәйрәмнәр, мероприятия ниндидер. Алар менә бергә эшлибез. Ну, самое главное, бездә беләсегез бит, ничек менә була. Мин менә үстем авылда, ничек бәйрәмнәрне үткәрә идек, или суббота көнне. Мин яшьләргә гел сөйлим. Бер егет столбага менә, ике проводан эләктерә, төшерә, магнитофонны монда подключать итә, бездә бию. Клубда безнең авылда юк иде бернәрсә. Мин нәрсәгә әйтәм? Кая крыша юк иде, а бездә монда бит Дворец Каримбай, шунда зур здание, и менә бездә беркем дә әйтми. Менә бүген кирегез, иртәгә кирмәгез дип, анда кысмыйлар. То есть власть әйтә, бүген власть булышып тора, бүген власть акча түләп тора, айлыкларын эшләгәнләргә биреп тора, коммуналь услугаларын бөтенесен түләп тора. Сез кирегез анда яхшылыкка, телегезгә өйрәнегезме, языгызмы дип, бергә елышыгыз, яшьләр, картлар. Менә беркем дә кирип сорамый, сез монда нигә киченме, төнен, нигә сез монда выходной? Юк бер ягыда, ни преследование бернинде анысы юк. Менә ул яктан мин белмим, бүген әйтергә була, рай диергә була шул ягын. Менә яшьләр җәлеп ителә дип әйттегез, яшьләрнең татар телен, туган телләрен белү дәрәҗәсе нинди? Алар үзара татарча аралашамы? Монда менә кайсында, мин үзем дә кайсында әйтәм, менә авылга барам. Менә кичә генә авылга бардым, Куршайбиягә кирип чыктым, менә инде хушлашып, Казанга барам, шунда ул нәрсәдер әйтә башлады, мин килеп җибәрдем. Ул урыс сүзен татарчаны әйтә башлый дип әйтәм. Менә яшьләр дә, алар кайсылар белмиләр татарча сөйләшергә дип. Ну, беләсегезме, алар бөтенесе елышалар, анда самый беренче аларның сүз без татарлар. Менә без татарлар. Алар берсе дә ялмый. Мин бит үзем әле мәктәптә укыганда, мин аны менә дөресен әйтәм, ялайдым. Безне менә татарча сөйләшсәң, бездән кемдер мыскыл ясый иде, кемдер әйтәдер, анда шундый кытырталар иде, ансы да бар иде. Ну, әйтми шундый преследование дип, ну, килеләр ул бөтен җирдә бар бит әйтергә була. Без аны кайсында ялайды, калага барабыз, анда зураклар бездә татарча сөйләшәр, ә без инде сразу башыбызны бөгеп куябыз татарча. А бүген мин барам, мин каты сөйлим татарча, мин ялмыйм, минең бәләки кызым 12 яшь. Мин анарга татарча әйтәм, кызым, ялмам әйтәм, син әйтәм, татармы әйтәм, син сүзен белмәсәң дә, әйтәм, башымны күтәреп без татар дип. А центр бар для того, анда бит уроклар бар, занятия, анда мөхәллимләр бар, шул татар телен өйрәтергә дип. Татар теле дәресләрендә турында сөйләсе килә. Ничә кеше татар теле дәресләренә? Алар атнага ничә тапкыр уза? Укыта, укытучыларыбыз бар. Бар, укытучы, менә бүген менә килде безнең менә бергә Елена Шаукатовна Софиуллина. Ну, бер 10 кеше йөри,
Анда беләсегез, мен алардан сорыйм, әйтәм, нинди әйтәм яшьлеләр йөриләр. Барыгыз, уже бик яшь түгел, яшьләрдә төрлечә килеп йөриләр, аларга кызык, өйрәнәләр, самый шунда бар. Бик күп түгел, но мин ышанам, что алда көннәрдә күбрәк халык булыр дип. Ул ягы да бар. Менә бу телләр укыту турындагы законга, үзгәрешләр кертте бит инде. Шуның нәтиҗәсендә Татарстанда, мәсәлән, татар теле дәресләре бетте, алар туган тел дәресләре дип үзгәртелде һәм аларның саны кимеде. Шул ук вакытта менә бу стандартларга үзгәрешләр кертү чит төбәктәге милләттәшләребезгә мөмкинлекләр ачты. Хәзер инде гариза язасында татар телен укыйсым килә дип, мәсәлән, мәктәптә һәм татар телен укытырга тиешләр сиңа, закон нигезендә. Менә шундый төркемнәр тупландымы? Татар телен өйрәтергә теләүче, укытырга теләүче, мәктәптә укытырга теләүче ата-аналар күпме Томскида? Сез хәбәрдармы моннан? Менә шундый әйтергә статистика шундый ясадык. Без аны үткәрмәдек. Ну, класс диергә була. Класс шундый. Балаларны ештырырга без проблем була. Шундый. Әлегә андый класс тупланмаган. Юк. Менә, ну, бездә, если шундый татарлы теленә өйрәтсәк, шул только татарский центрда бездә. Школларда әйтергә, чтобы бездә бүген школларда бик күп төрле балалар, бүген менә карап торам да, беләсегезме, бездә инде кайсы урамнар бар, ну, мигрантлар, азиатлар байтак бар. Бездә менә 2 мәчет бүген тулып тора. Тулган бәйрәмнәрдә урын юк инде мәчеттә, урамда инде бәйрәмне үткәрәләр бергә, анда намаз укыганда. По пятницам шундый ук була халык. Менә татар телен дип школларда, образовательларда выделять дип анда әйтергә дип, аны иртә әйтергә әле. Без аны иртә. Ну, үзебезнең центрда бездә гел әйтәр, менә Татарстаннан киләләр безгә инде кунаклар, бер зур кунаклар. Бездә шул менә бирсәгез иде безгә анда укытучыны ебәрсәгез иде, тегене ебәрсәгез иде дип. Без менә кызын менә Рустам Нургалиевич булганда, Ринат Зинурович менә шул турысына сөйләдек. Ну, алар дөрес әйтәр. Без аны ебәрбез. Сез аларга табыгыз, кая торырга, ничек булышырга дип. Без ул ягын хәзер тоже карап торабыз. Инде бар шундый даже менә уйлау, что может дөрес яйгә кирәкме? Балалар бөтенесе каникулда бит. Менә кышка яңа елга хәтлек ничәдер ай, яңа елдан соң шундый дип, ничектер шул сүзне тагын менә күтәрергә безгә кирәк. Ну, профессионал кирсә, укытучы, ул, конечно, ул беләсегез ничек итәрде, дисциплинировать итәрде. Шул ягы бар иде. То есть без әйтәдек, тукта, Татарстан ебәрде. Ул бит монда килмәде бит турист. Ул бит монда килде үзенең эшен эшләргә. Значит, а бездә шундый бар семьялар, балалар бар, кемне китерергә була дип. Бездә килеп әле ишетеп өйрәнеп йөрер дип. Ул ягы да бар. Ну, шул татар телен дип, biz инде менә хәзер әйтәбез, менә хәзер генә анда закон әйберләр дип, 1-2 ел инде мин үзем карыйм, новостларда менә журналистларның анда укыйм. Төрлечә бит аны китерәләр, кайсында тоже ул бит күңелгә шундый авыр була, сөйлиләр, менә татарлар анда кысып баралар дип, шундый дип. Ансы бит дөрес түгел. Мин бит беләм, үзебездә без бит шундый халык, үзебезнең телебезне тотарга кирәк, үзебезнең бөтен нәрсәне тотарга кирәк. Ну, пример булырга кирәк. Миңа ничек әйтәләр иде. Менә мин эшләгәндә, минем бер иптәш шундый яхшы миңа әйткән ди, таныш. Син бул, говорит, в первых рядах, но на шаг впереди всех. Это такой вот хороший пример жизни, что всегда нужно быть, наверное, шундый и пример булырга, и в чем-то каким-то этот. Тем более, мин никогда вот не чувствую, безнең шәһәрдә, менә Томскида берләт әйтмәделәр, что безнең анда национализм бар дип, менә татарларныкы, или какой-то подтекст, или еще что-то. Без анда ишетмибез, что менә Татарстанда дип, шундый менә әйтәләр. Кайсыларга, конечно, бар кешеләр, алар бит хотят анда бераз утны шундый дуарга, наверное, раздуть для того, чтобы это какой-то был. Без только за, и без аны көтәбез, менә Алла бирсә, если шундый булса, безгә шундый килеп специалист укытырга дип, эшләргә дип, тагын бер шаг булыр иде безнеке шул эшебездә. Бүгенге көндә Томский татарларына менә милли үсештә кем ярдәм итә, кем булыша финанс яктан?
Үзегез арасында бармы шундый акбайлар дип атыйм инде? Атыйбыз инде без аларны хәзер. Беләм, Шейх Разиф та ул идеяны алга сөрә, ягъни хәлле эшмәкәрләр, алар милләткә ярдәм итәргә тиешләр ди. Әлеге заманнарда алар мәчетләр салган, мәктәпләр. Менә беләсегезме, мин аның турысынан әйттем дә, без инде безнең татарларның түгел, мин инде бөтенебезне әйтәм, менә халык турысынан әйтермен. Хәзер ул электалар булганнар, меценатлар, и менә хәзер шул менә бырып әйтәр спонсор. Спонсор это вот такой единовременный какое-то пособие бирәләр или еще что-нибудь. А меценат это был, который бездә бит менә шул мәчетләрне бит, без аларны беләм исемнәрен, аларны менә мин бардым, городской думада булдым, монда сөйләштем, башлыгым менә, мәйтәм беләсегезме, мәйтәм бездә менә Хамитов. Менә дом купца Хамитов, татарский центр кая тора. Мәйтәм ул карагыз, бармы почетный гражданин? Кіргәнме? Юк. Юк, ул вакытта, говорит, елына бер кешене кертсәләр булганмы? 100 ел үтте инде. Мәтәм хәзер елына бер 4-5 кеше кертәр, почетный еще. Мәтәм ул бит менә мәчетне салган булышкан. Шундый ие калды бездә бит татарларны йөрибез. Ну ничек, хәзер без аны кертәлмибез дә, потому что надо было аны при жизни еще шул вакытта кертергә. И мәтәм, ну ничек, документлар может готовить. Ну мәтәм, неужели он не заслужил того, чтобы почетный булырга дип, шундый менә. Бездә калада бар, булышалар, бездә менә ну, ничек әйтергә. Мәчетләр салмыйбыз дип, но все равно мәчетләр салалар, авылда да мәчетләр салалар, авыл ягы да бар, булышалар дип шундый. Бездә менә алар бер 20 кеше шундый ирләр бар, но в основном ирләр бездә инде шундый предпринимательләр. Нидер байрам булса, без аларны елышып сөйләйбез, сметасын күрсәтәбез, шуны булышырга, тегене булышырга дип. Ул ягы бар, кайсына балаларны каядыр ебәргә кирәк, кайсы тагын булышырга кирәк, ул ягы бар. Татар конгрессыннан ярдәм бармы? Ну, татар конгрессыннан и менә Рустам Нургалиевичтан мәйтәм ярдәм түгел, монда бик зур ярдәм әйтергә кирәк. Менә мен әйтәм бит, без менә күп эшләр эшлибез, но бик зур проценты шул бар. И менә безнеке, тем более безнең башлык губернатор Рустам Нургалиевич, аларныкы менә без карап торабыз, алар када ул безгә кунакка инде килә, безнең анда Томскига. Аларныкы, видимо, шундый контактлары бар, шундый. И анда не просто шундый деловой официально, какой-то, наверное, такой человеческий, наверное, есть еще взаимопонимание, дип. Потому что даже ул хакын әйтәсем, керми күпмегә шул төшә дип, ул в миллионы төшә бит бездә содержание центра булышалар. Менә государство безгә биреп торганда бөтенесе зарплата сөйбә. И Татарстан, конгресс. Монда без конгресса күп эшләрне үткәрмәс идек тә. Шунда әйтергә була, аны откровенно әйтергә кирәк. Ирина Зинурович, әйтәм бит, минем шунда гел, минем бер сүзем бар, әйтәм. Безгә бер нәрсәдер кирәк булышырга исә, мәтәм хәзер телефонны алам. Бездә Ирина Зинурович, ну бик занят. Марс Рифкатович, аның бар помощнигы. Шунда ук сразу сөйләшеп алабыз, моны булышырга кирәк. Менә бүген 10 кеше килде, ничек? Юбилейга килеп, кемнең идеясы булды шул? Аларны кирәк монда китереп, аларны монда менә үткәрергә дип. Анарсы менә Казан тагын краеведларның съездлары всероссийский була. Алар бик беләсегезме, бөтен нәрсәне, нәне шул үткән бүген менә шул мероприятиеларны, ну бездән соң инде. Может, 50 ел үткәч, тагын, ул потом в историю это все впишется, это в жизни татар останется в Томске. Менә как федеральный Сабанты үтте, ну шунда менә шунда ялкын ут кебек шунда үтте бәйрәм. Әйтәм бит, шул бәйрәмнән соң татарлар Томскә, бездә икән татарский центр бар, икән шунда бар. Булар килделәр, тегеләр, шунда матур бәйрәм, шунда матур бөтен нәрсә үткәрделәр. Анча килгәннәр, алар бит случайно килмәгәннәр, потому что монда поддержка бар, монда белеп торалар, что активистлар бар дип, шул ягы менә бит, ул ягы тоже бар. То есть не зря же менә әйтәр, подлежачий камень су акмый дип. Вот, ул ягы тоже бар. Үзебез яктан да анда эш бара шул ягы дип. Поэтому монда ну, когда кирәк, без всегда нинди безнең кечебез бар инде, без тоже плечоны куябыз, каядыр әйтсәләр монда Татарстан. Безнең тамыр, это Татарстан, главный тамыр. Тагын бер сорау, менә күптән түгел Васил Шейх Разиев
Татар халқы өсіші стратегиясы эскизларын көрсетті. Қазір ушундай зор іш бар, татар дүниесінде біз барыбыздан да катнашабыз, барыбыздың тәкъдимләр кабул ителә. Менә сезнең бу стратегияга нинди дә булса тәкъдимегез бармы? Нәрсә тәкъдим итәлегез шәхсән үзегез? Мен прямо сходу шунды сіз мені бастырып жібердіңіз, наверное. Ну, білесіңіз, нәрсе әйтергә. Мында, наверное, керек, мына с каждого сырарға керек. Мына совет берерге керек ме? Керек, керек алдың, и бар эшлә дип. И мында просто эшләргә керек, булышырга керек. Нинди хәлеңнән нинди нәрсә килә, шуны бирергә керек. Вот шул яғы бар. Ничек та стратегия менә ясамасаң, нинди программа матурны да ясамасаң, сөйләмәсәң дә, если без анда эшләмәсәк дип. Бүген халыкны бит күрсәтергә кирәк, что менә аларга, наверное, какой-то, беләсегезме, менә бүген, ну, ишеткәнегез бар, наверное, ЗОЖ, здоровый образ жизни. Бүген модно, нәзектәннәре дип, без все худеем и худеем, матурланабыз дип, это модно же стало, да? И менә мин уйлап торам да, безнең телебезне, үзебезнең традицияларны, это тоже некий мода должен быть, менә, наверное, чтобы менә яшьләр әйтсеннәр. Яшьләрне бит аларны өйрәтергә, ул бит картайып баргач кына белә башлыйсы. Их, тегене эшләмәдем, моны эшләмәдем дип, күп ашадым, тарттым, эчтем дип, нигә бүген авырап ятам дип, шундый телебезне дә, нигә миңа хәзер кызыма 30 яшь әйтә. Вот син мине татарча өйрәтмәдең. Мәтәм туктам, мәтәм мин син өйрәтмәдем. Мәтәм давай хоть кызың, малайың бар, аны давай өйрәтик. Мәтәм тогда хоть бераз рәхмәт, исәме дип, китеп, әкренләп мәтәм бераз сүзләрен, мәтәм бәйрәмнәр булганда аларга әйтеп тор, шундый бәйрәм бар, шундый нәрсәгәдер кирәк, шундый мәтәм хәер бар, мәтәм кемгәдер булышырга кирәк, мәтәм картларны каршы аларга дип, мәтәм исәнләшергә аларга беренче кирәк дип шундый. Аннан соң мәтәм бит менә бер ягыннан кирәк то, что ул менә килде безгә Томскига. Халык менә күреште. 2 сәгать шул общениесе. Ул миңа ошады, ул әйтте, сездәге халык тәртипле. Шунда утыралар бит. Халыкка күрәрсең, ул бит нәрсә кирәк иде. Менә мин үзем карап утырдым, ул бездә аның 2 сәгать почти выступлениесе, сәгать ярым барды. Аннан соң концерт барды. И китте, бер 4 сәгатькә бит нәрсә китте. Беркем дә торып чыгып китмәде. Берсе дә менә концертын көтмәделәр, аның сүзен ишеттеләр. Аннан соң без бөтенебез беләсебез килә, нәрсә безне иртәгә көтә татарларны. Нәрсә эшлибез? Кемдер әйтә, менә телне шундый чуть ли не насильно кушалар дип, анда школларда мөкаядыр алып барырга дип. Кемдер тагын нәрсәдер әйтә. Ничек ул булыр? Ничек бездә Себердә безгә менә Татарстанмы, государством ничек ул безгә будет относиться, нәрсә ул безгә бирер дип. Иртәгә көнне без бөтенебез аны көтәбез. И менә кем инде бераз шундый возрасте, наверное, тем более переживаем. Поэтому безгә ул, наверное, шул нәрсә кирәк, чтобы без видели какое-то будущее. Как это балаларың инде бар, и син уже успокаиваешься. Есть внуки, внучки, ты думаешь, ну вот Аллаха шөкер, уже вроде бы анда китте, синең корни эти все пошли, все это вперед. Мында да шундый безгә кирәк. Поэтому, наверное, ну вот, мин опять повторяться итәм, что какой-то, наверное, яшьләргә, аларга бераз еще шундый биреп бирергә, чтобы это было интересно, это было стильно, это все это должно быть так, чтобы он зарядился, сказал бы, и даже старались бы друг друга, может, переиграть, там, посоперничать, сказать, а мин беләм күбрәк моны, а мин тегене беләм, моны беләм дип. Может, мин не прав, но это минеке шул точка зрения. Томскидагы татар бистәсе турында сөйләсе килә. Бүген аның язмышы нинди? Чөнки аны бит инде җимереп, теге агач өйләрне сүтеп, Томскида микрорайон, яңа микрорайон төзмәкчеләр иде. Бу көндә ни хәлдә? Юк, ул бездә, сез әйтәсегез, татарский слобода дип. Ну, аны татарча әйтәр. За исток та дияләр, слобода да иде. Ничек аны әйтмәй. Мин анда үзем инде 4 ел күчтем. Шул татарский слобода торып ятам, шул бер урамында торып ятам. Кая дом Копца Хамитова, и минеке шундый
как бы бывает, игра судьбы диярмы, у менің әтемнің фамилиясы тоже Хамитов еді, әнемнің Хуснудинов деп әнемнің фамилиясында ерем. И бар, мен айтам, 2000-ші жылларда, даже 80-ші жылларда түшәсің шул Заистокқа, ол Лениннің астында деп татарский слобода Заисток, түшәсің, міне барасың урамларда, анда преимущественно оғатшилар еді. Татар сөзі, татар тілі. Бүгінде анда татарлар байтақ. Бүгін анда екі бет мәчет, бізде Ақ мәчет, Қызыл мәчет, шулда бет, шул районда тұра. Анда татарлар ғана түгел, бүгін азиянықылар тоже келділер олар, мына кім, анда таджики, узбеки, анда киргизы проживают, тоже мұсылмандар, бітінісі, анда тоже потихонечку ол яқта яраталар деп. Юг ултра, аны восстанавливают. Анда самое главное, бүгін мені закон алдылар, уже приняли, анда бізде законодательная дума, что анда ограничение этажности домов. Бізде анда самое главное урам, улица Татарская была. И ведь анда еще 100 лет назад, анда был принят закон, дома не должны быть не ниже 2 этажей. То есть анда бітін урамда 2 этажлы үйлер тұралар еді. Олар қазір де тұралар, анда Қызыл мәчет, анда жоқ застройкалар. Бар несколько застроек, міне как раз 13 жылына келгенде Ринат Зинурович как раз областной администрацияда бізде совещание болғанда ол айтты. Сіз міне бүгін анда саласыз, шунда высотки точечные. Придет время, потом поколение будет жалеть, что бізде в России мало таких, міне татарларныкы шунда ере. Тарабиаталар, это старинный было, которому сотни лет. Ну, оларның властарныкы есть пожелание сохранять. Олар анда потихонечку қайсы үйлеріне реставрация өткәрелер, қайсы государственный үйлер, анда бит еще и частный үйлер бар. Но аны керек өзіңе көтәрергә деп. Мында такой, ну не сказал бы, что мен айтып булмый, что полное нәрсә деп отсутствие желания. Юг ульяга бар, и бүгін область просматривает еще варианты, потом в конце концов анда ясарға и туристические маршруты провести. Бүгін алар и анда уже туристы вводят. Но өзіңіз білесіз, за всем этим нужно будет и благоустройство керек, и үйлеріне бит аларны керек, сырларға керек, моторлатырға керек. Бізде бик бай шул теге ағашныкы резбасы шул бик алар шунда матур үйлер бар. Кайсыларны шунда сырлап ебәрәләр. Ул беләсегез, мен сездә бүген үттем. Менә ничә театр кукол дип менә салынган бар. Матур шунда күрдем менә здание. И шунда ине тоже сырлап ебәргә, шунда матур булып китә, прямо бездә берничә ине шунда ясадылар да, ну глаз не оторвать, как говорится, шунда ягы бар. Юк, властьлар шул яктан эшлиләр. Ну, конечно, анда ясап булмый, менә татарлар гына шул ердә торсын дип. Ул инде булмый инде, анда бетерле нәрсә. Менә Аним сөйлейді әлі соғыш вақытында дейді. Біз анда ауылдан келе, біз анда басына жилей татары түркі. Анда и татар урамлары, татар исемлері де шунда. Әлі де көп татарлар тұралар. Но біз надеемся, что айтам бет, міне шул застройка бермәділер. Міне бұл бізде скандальный случай. Наоборот, власть қаршыға барды, бір застройщик ерні үйлеріні сатып алып, и высотка салам дегенде бермәділер. То есть уже первые шаги есть к тому, чтобы нәрсә булганны туктатырга. А это уже говорит о том, что сакларга нәрсә булыр дип. Менә бу татар стратегиясе турында сүз чыккач, Сибир татарлары төркеме шулай ук тәкъдимдән чыкты. Сибир татар теле ул икенче тел дип әйтәләр. Сезнең моңа фикерегезне беләсезме? Менә бу мәсьәләгә сезнең фикерегез. Юк, айрым түгел тел. Білесіңіз, міне біздің осы бір татарлары, міне бізде институттан келгенде Олег Решатович, біз ауылларда ерген едік, міне китапны шығардылар алар, міне Томский татарлар тұрысынан. Мен аларға әлі айтқан, мәдам, сіз келесіңіз, шунды матур сөйлейсіңіз, мәдам, Қазанныкы татарлар. Ол сіз білмейсіңіз, сізнекі мында Сібірді нечек тілегіз шунды. Ол нечек ол тіліні тұтып қаларға керек, сохранить ол тіліні керек. Ол өзі бізнекі такой, необъяснимый, такой, ол Сібірнікі тілі. Ну,
Ну юк, аны бүләргә ярамый. Бездә беләсегезме? Бездә Себердә мишәрләр дә бар, себерәкләр дә бар, анда калмыклар да бар, кайсыларны әйтер. Бер яктан бөтенесе татарлар. Менә ике авыл анда 20 чакрым, может быть, арасыдыр. Сөйләшәр чуть-чуть төрлечә сөйләшүләре шундый. Анысы, ну, без беркем дә белми, бездә бүләргә ди, булар менә себернекләр, без әйтәбез инде күбрәк по географии. А все остальное без аны бүлмибез. Неме аны даже бүләлмим, әйтеп булмый аны. Аннан бүләргә теләүчеләр бар. Хәзерге вакытта бер актив төркем бар. Алар аны хәтта татар халкы үсеше стратегиясенә кертүне таләп итәләр. Шуңа сораганмын фикерегез. Юк. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.